Барлык аләмнәрне юктан бар кылып, үзенең иксез, чиксез нигъмәтләрен биреп, тәрбия кылып торучы, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез. Шөкер итсәгез, арттырып бирмен. Әгәр дә шөкер итмәсәгез, зарлансагыз, нигъмәтләрне Аллаһ Тәгаләнеке түгел, минеке дип әйтсәгез, аңа гыйбадәт кылмасагыз, ул вакытта минем газабым каты дип әйтеп, кисәтеп куючы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торса иде. Җәмәгать пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, күп вакытта шушы хадисне без ишетәбез. Хәтта беләбез, күбебез Аның мәгънәсен дә, бәлки гарәпчәсен дә, ләкин җәмәгать бик нык игътибарга алынырга тиешле хадис бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ла тахкиранна минал магруфи шәйән ди. Изгелекнең ди, яхшылыкның берсен дә кечкенәгә санап кимсетә күрмә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләнә торган эшләрнең берсен дә кечкенәгә саный күрмә, кимсетә күрмә ди. Әй бу кечкенә гамәл. Моны эшләсәң инде савабы да булмас инде, булса да бик әз булыр инде. Зуррак берәр изге гамәлне карарга кирәк дип уйламагыз ди җәмәгать. Безне Аллаһ Тәгалә каршында нинди гамәл коткарганын белмибез. Нинди гамәл кабул була? Аллаһының ризалыгы өчен эшләнгән гамәлне Аллаһ Тәгалә кабул итсә, менә бу сине коткара. Шайтан килә дә, гөнаһыңны әйтә кечкенә ди. Гөнаһың кечкенә ди, курыкма ди. Аллаһ Тәгалә бөтенесен гафу итеп бара ди. Биш вакыт намаз араларында ди. Килә дә гамәлеңне моның белән азапланып ятма, бу гамәлнең әҗер савабы әллә нәрсә күп түгел ди. Ә җәмәгать без беләбез, кечкенә ташлардан менә асфальт җәючеләр җәмәгать китереп бушаталар тау хәтле нәрсәләрдән тора? Кечкенә-кечкенә ташлардан тора җәмәгать. Изгелегеңне кечкенәгә санама ди. Менә шушы кечкенә генә изгелекне дә Аллаһ Тәгалә китереп куя үлчәүгә. Синең тау хәтле изгелегең булырга мөмкин. Кабул ителмәгән, ләкин бер кечкенә генә изгелегеңне китереп куя Аллаһ Тәгалә үлчәүгә, мизанга. Бу аның ризалыгы өчен эшләнгән була һәм барысын да баса. Шуңа күрә Зулзиләт сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ман я'мал мисқала зарратин хайран яра". Әгәр берәү ди изгелекне эшләсә ди, кечкенә зәррә, зәррә ул кечкенә кырмыска, иң кечкенә кырмыска. Яки тары бөртеге кебек. Яки тузан бөртеге хәтле бер изгелек эшләсә, ул аны күрер ди, кеше аны күрер. Аллаһ Тәгалә аны нәрсә инде бу кечкенә изгелекне анда салып тормагыз инде дими, китереп куя Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җәннәттә ди бер кешене күрдем ди. Җәннәтне күргәч, иң күркәм күренеш җәннәт. Шунда бер кешене күрдем ди. Раайту фил җәннәти раҗулан. Ятақаллабу фил җәннәти. Фи усни шәҗәратин катааха ан заһри тарик. Бер ботакны ди, юл кырыенда үсә торган. Кешеләргә йөрергә комачаулый торган ботакны кисеп алганы өчен җәннәттә йөргәнен күрдем, ди. Юлыңда кадак очрый, яки шешә, бигрәк тә ул ватылган булса, яки кадак, яки берәр чәнечке, яки берәр чокыр күрдең, чокыр. Ул бит комачаулый. Шушыны тигезләп кит. Берәр нәрсә алып кил дә, коммы, гравиймы алып килеп, тигезлә, ташлар, кечкенә ташлар тизек, э, тигезләп куй. Изгелек җәмәгать. Бер кеше ди үтеп барган вакытта ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям юл кырыенда үсә торган ул җәмәгать кырыйда гына түгел, бәлки ул өскә таба үсәр дә, аннары соң ул бөгелеп төшәр аска таба, бәлки ул машиналарга да йөрергә комачаулар. Үтеп киткән саен синең машинаның түбәсен кырып китәргә мөмкин. Шушыны җәмәгать кисеп аласың икән. Бу җәмәгать изгелек. Пәйгамбәребез әйтә, бу кеше ди, тотты да ди, шушы агачны ди кисеп алды ди. Кара әле, бу бит кешеләргә йөрергә комачаулый дип әйтте ди. Шуның өчен ди җәннәткә лаеклы булды ди җәмәгать. Менә бу кечкенә генә әйбер. Ләкин ниятең Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Әл-иману бидгун ва сәбгуна шугбатан." Иман ди, ул ди 70-кә якын ди, икенче хадистә 60-тан артык ботагы бар ди. Шуның ди иң бөек, иң өстәге ботак. Ул ла илаһа иллаллаһ, иң зур кәлимә. Муса алейхиссәламгә Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр иман кәлимәсен ла илаһа иллаллаһны үлчәүнең бер як тәлинкәсенә куйсаң, икенче якка җирне, күкләрне һәм шулар арасында булган бөтен әйберне куйсаң ди, ла илаһа иллаллаһ авыррак килер ди. Муса алейхиссәлам сорагач, берәр дога өйрәт әле миңа, мин генә белә торган дога булсын дигән Муса алейхиссәлам. Мин генә, бүтән кеше белмәсен. Аллаһ Тәгалә әйтә, ла илаһа иллаллаһ дип әйтте. Аны бит бөтен кеше белә дигәч, Муса алейхиссәламгә әйтә. Менә ди, аны син дә беләсең, бүтәннәр дә белә ди, ләкин мәгънәсе шул. Мәгънәсе белән гамәл кылырга кирәк. Шушы агачның, иман агачының иң биек, иң биек һәм бөек ботагы ла илаһа иллаллаһ булса ди, җәмәгать, гаҗәп, иң астагысы ди. Мөселманнар йөри торган юлны чистарту ди. Менә без уйлыйбыз, җәмәгать, менә без җәяү барган вакытта гына дип. Трассада барган вакытта я берәр төлкене, яки берәр куянны, яки нәрсә, берәр җәнлекне бәрдереп киткән булалар, песиме ул, этме? Аны я берсе таптап китә инде, яки әйләнеп уза, яки берәр фураның көпчәге шартлаган, шушында ята ул юл уртасында яртылаш. Аны менә шулай әйләнеп-әйләнеп узалар җәмәгать. Син күрсәт мөселманлыгыңны шушында. Яки берәр машинадан ящик, коробка төшеп калган. Такта кисәге төшеп калган. Тукта, иренмә, бер минут. Тукта шунда юл кырыена тукта да Раббым, синең ризалыгың өчен бу бит кешеләргә йөрергә комачаулый дигән. Әйе, телең белән әйт. Бу бит кешеләргә йөрергә комачаулый дигәндә, шушы әйберне нәрсә төшеп калган, алып куй юл кырыена. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, шул кешене күрдем дигәч, ул бер генә кеше дигән сүз түгел. Җәннәттә шушы кешенең йөрегәнен күрдем ди җәмәгать. Без белмибез. Кай вакытта без аны садаканы менә менә мәчеттәге шушы тартмага салып куя, куя торган садака гына дип уйлыйбыз. Ул да җәмәгать садака. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Куллу мәгъруфин садака." Һәрбер изгелегең, һәрбер яхшылыгың садака ди. Менә җәмәгать бер кысса Гарәбстанда булган хәл. Бер кешенең әнисе чирләп китә, бик каты авырып китә. Һәм китә җәмәгать комага. Бер нәрсә белмичә ята. Әнисенең хәлен белергә бара, аерым махсус палатага күчергәннәр. Кертсәләр дә бик озакка кертмиләр, чыгып китә. Һәм бер вакытны әниемнең хәлен белергә чыгып киттем машинам белән ди. Заправкага туктадым бензин салырга ди. Шунда ди карап торам ди бензин аккан вакытта тәрәзәдән бер песи ди өч баласын иярткән ди, кечкенә генә баласын ди. Шуның хәтле ябыклар, мескеннәр ди. Шунда ди бинада кондиционер, шуның бит инде җәмәгать салкынайткан вакытта суы тамып тора бит инде урамга. Шушы тамчысын ди, нан ди, тамчысын тамганны күреп ди, авызларын куеп торалар ди шушында ди. Әниләре ди шушы ди, авызларына ди, авызына ди суны алып ди, балаларына да килеп ди, авызларына ди сөртә ди. Шушыны күреп ди, йөрәгемә ди, үзәгемә узды ди, үзәгемә үтте ди. Шушы заправкага кереп, кибеткә кереп, су алып чыгып, шушы шешәне урталайга ярып, шушы песи балаларына, әниләренә су эчердем ди. Җәмәгать аларның ничек эчкәннәрен күз алдына китерегез. Шушы эшне эшләдем дә ди, бу кеше үзе сөйли. Һәм бардым ди, керсәм больницага ди, әнием ята торган палатага керсәм ди, юк әнием ди. Йөрәгем жу итеп китте ди җәмәгать. Врачтан сорыйм, кая әнием? Әнием, әниегез хнең хәле яхшырды, без бүтән палатага күчердек дигән. Ничек хәле яхшырды? Ул комада. Әнием янына килеп кердем ди. Палатаның номерын әйтәләр дә, кердем әнием янына ди. Әниемнең ди йөзе ди нурлы ди. Елмайган ди. Улым дип каршы алды ди мине ди. Сиңа ди, җәзәкаллаһу хайран. Сиңа Аллаһ Тәгалә иң хәерле нигъмәтләрне, җәзаларны, ягъни җәза бүләк бирсен, улым. Мине чиремнән коткардың син дип, синең сәбәбеңнән Аллаһ Тәгалә мине чиремнән аралады ди. Ничек инде? Әнисе әйтә җәмәгать, комада яткан вакытымда ди, мин ди. Аллаһ Тәгалә миңа күрсәтте ди, сине ди. Песи балаларына ди су эчергәнеңне ди. Мин улым ди, синең яныңда идем ди. Шушы песиләргә ди һәм аның балаларына су эчергән вакытта ди, мин синең яныңда сине күрдем ди. Һәм шул вакытта миңа ди Аллаһ Тәгалә шифа бирде ди. Җәмәгать күрәсез, шушы әнинең шатлыгын һәм шушы баланың шатлыгын. Бу бер фәкыйрьне дә ашатмады, нинди зур әҗер э, сәвап булса да фәкыйрьне ашаткан өчен. Ятимнәрне дә үз канаты астына алмаган. Нинди дә бер мәчет тә салмаган, мәдрәсә дә салмаган, китаплар да бастырмаган җәмәгать. Аллаһ Тәгалә шушы садакасын, җәмәгать, садакасын кабул итеп әнисенә шифа бирә. Ә җәмәгать, кеше бит комага китсә, бик өмет юк. Ул ди, бөтенләй ди, аңына килгән генә түгел, аның хәле яхшырган ди әниемнең ди. Җәмәгать, бу булган әйбер, бу хәзергесе вакытта булган әйбер. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бер сахабә бер сахабә сорау бирә: "Әнием вафат булды, әниемнең исеменнән садака биримме? Ярыймы?" дигәч, "Әлбәттә, әниеңнең исеменнән садака бир" ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуннан соң инде төгәлрәк җавап өмет итеп, "Ә нинди иң хәерле садака? Иң хәерле садака нинди соң ул?" дип сорагач, "Сулы итү" дигән, су бирү. Кешеләргә су бирү. Менә җәмәгать, кешеләргә генә түгел, хайваннарга су бирү. Хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең сахих булган хәдисен әйтәбез. Фахиша булган хатынны ул элек шушы эш белән шөгыльләнгән инде. Коены табып, коега эчәсе килеп, коега төшеп су эчкәннән соң Кире чыга азапланып, аның сиртмәсе юк, аның бавы юк ябышып чыгарга, ул азапланып чыккан. Чыккач күрә этне, аның теле тышка чыккан, еш-еш сулый. Төшеп, галошына, аяк киеменә су тутырып, авызына кабып, мең газап белән үрмәләп чыгып, шушы эткә су эчерә. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, нәрсә? Ва гафара лаһа ди. Шушы гамәле өчен җәмәгать, эй Раббым, бәлки ихтимал тәүбә дә иткәндер шушы вакытта. Раббым, менә шушы изгелегемне кабул ит. Раббым, үзең хата гөнаһларымны гафу ит дип. Шушы вакытта аның ди Аллаһ Тәгалә хаталарын, гөнаһларын гафу итте. Шуңа күрә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ла тахкиранна минал магруфи шәйән." Бер генә изгелекне дә, яхшылыкны да кечкенәгә саный күрмә. Вәләү ән тәлка әхака би вәҗһин талик. Хәтта ди, сүз барса да, үзеңнең мөселман кардәшеңне ачык йөз белән каршы алуың турында сүз барса да, моның өчен әҗер ди. Кардәшеңне күрешкән вакытында елмай. Шушы шушы хадиснең икенче версиясендә әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Валау ан туфрига далвака фи инаи ахик." Әгәр дә син су алган вакытта коеданмы, чишмәдәнме, башка җирдәнме, икенче бер кеше килсә ди, ул сине көтеп көтеп тора су алганыңны. Син ди, аның ди чиләгенә ди, алып үз чиләгеңнән бушатуың ди, изгелек ди, садака ди. Нәрсә инде бу җәмәгать? Нинди? Без аны изгелеккә санамаска мөмкинбез. Юк. Аллаһ Тәгалә каршында бер нәрсә дә югалмый. Ләкин җәмәгать нәрсә? Иннамал а'малу бинният. Гамәлләр нияткә карап бәяләнә җәмәгать. Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһдан башка илаһ юк. Шушы эшеңне Аллаһ ризалыгы өчен генә эшлә җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы сөйләнгән вәгазьләрдән, шушы кыйссалардан гыйбрәт алып, Аллаһ субханаһу ва тааля иманнарыбызны куәтләргә, тәкъвалыкларыбызны арттырырга Раббыбыз насип кылса иде. Шушы изгелекләребез сәбәпле хата гөнаһларыбызны гафу кылса иде. Изге гамәлләребезне шулай кабул кылып, шушы кылынган гамәлләребезне ихласлы кылып, үзенең ризалыгына илтүче, җәннәткә илтүче, Фирдәүс җәннәтләрендә калып, шушында мәңгегә калдырып, шатландыручы сәбәпләрдән кылса иде изге гамәлләребезне. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.